Barşağızға сәлем yollayım. Nişik gülüm jittiniz. Көңілләргә рәхәт бирә. Сезнең нурлы йөзегез. Исәнмесез якын дуслар. Исәнмесез туганым. Ни хәлләрдә яшисез? Кадерле тамашачы. Кушилга улында уздырылучы ашы җыены быел да үзенә җыйды. Югалып баручы гореф-гадәтләребезне яңадан искә төшерергә мөмкинлек бирүче чараның 10 елдан артык тарихы бар. Аны кабат торгызу һәм җанландыруга Ралия Әхмәдуллина алынып зур эш алып бара. Халык хәзер бу бәйрәмне якын итеп Ралия җыены дип тә йөртә башлаган. Бу бәйрәмебез авылыбызның иң йөзек касы булып аталган матур бәйрәме. Ул Аллаһы буйса менә аның ярдәме белән быел без 8-нче ел үткәрәбез. Әйе, бик җәл 2 ел туктап тордык, чөнки илебездә афәт, ковид булды. Менә шул ковидтан соң инде рәхәтләнеп терелеп быел 8-нче ел бәйрәм итәбез. Ә нинди аның максаты, баланы? Ашы җыенының элек-электән килгән гореф-гадәте ул кунаклар чакырып, кунак итү. Ашы җыены кунак каршы алуны чагылдырган күренеш белән башланып китте. Милли мәдәниятләр, гореф-гадәтләр елында онытмаганнар. Сәхнәләштерелгән тамашалар шуны истә тотып башкарылды. Күрше тирә авыллардан җыелган халык аралашып, хәл-әхвәл белеште, рәхәтләнеп күңел ачты бу көнне. Берәүләр яшьлек дуслары белән очрашса, икенчеләр бәйрәмне карады, өченчеләр читтән күзәтеп, башкаларны дәртләндереп торды. Минем әни шунда туган, үземдә. Габдулхаковлар булганнар, төпләр. Засаен киләбез, яхшы настроениялар белән шатланып киләбез. Авылында күрергә киләбез. Туганнарыбызда күрергә киләбез. Туганнарыбыз тора бит әле һаман да монда авылда. Безнең әнинең зур абыйсы Минәхмәт абый Габдулхаков әле һаман да исән. 90 яшын тулдырды узган елны. Кушилга авылы тарихына килгәндә Ашыт исемле шәхес авылга нигез сала, ләкин табигать шартлары корылык китереп сусыз калгач, авыл 2 парлап аккан елга буена күчә һәм аның исеме Кушилгага әйләнә. Монда халык күңел ачып кына калмаган, ә борчыган мәсьәләләрне дә уртага салып тикшергән, аларны хәл итү юлларын эзләгән. Исеменнән күренгәнчә җыен бергә җыйнау, кайтару дигәнне аңлата. Ул кайчандыр туган якларыннан таралышкан кешеләрне, туганнарны, дусларны, туган нигезләрне кайтара, очраштыра. Бик күп Кушилгалылар ерак араларны якын итеп бирегә кайткан. Кадер, Әхмәт, Шыхмай, Түбәнбиш авыл халкы бәйрәм мәйданына җыелган. Ул вакытта җыеннар берничә төбәкләрдә була торган булган. Беренче җыеннар Зәйт буе җыеннары булган, Зәй җыеннары. Аннан соң Зәй җыеннарыннан соң Ашыт җыеннары башланып килә торган булган. Алар ул вакытта бер атна чамасы барганнар. Менә без бәләкәй чагында 4-5 көн буладыр ие. Менә Зәй буендагы җыеннар тәмамлангач, Ашыт җыенына килә торганнар кунаклар килә. Анда бигешләр керә Ашыт җыенына, ниле бәйлгеләре, бигеш, Карман, Улыҗылар, бу яктан Шыкмай, Кадер, Әхмәт, Дүртмүшалар, менә ниләр, фестивальләре, менә 13 авыл Ашыт җыены дигән низатчы эчендә яшәгәннәр. Нәкъ менә кайчандыр 2 елга кушылып аккан сихри гүзәл урында салага терәлеп утырган тау башында Ашыт җыены үткәрелә торган була. Биредә элек-электән җыен уздырылган. Бу чара тирә-яктагы барлык авыллар халкын, ерактагы туганнарны һәм якыннарны үзенә җыйган. Ел саен киләбез, Аллага шөкер. Пока аякта йөргәндә мондай бер җыеннан да калганыбыз юк, клублардан да калмыйбыз, Аллага шөкер. 1920 елларда 1200-дән артык халкы булган Кушилгада. Хәзер 240 кеше яши. Аларның күп өлешен өлкәнне яшьтәгеләр тәшкил итә. 92 яшьлек Гөлфания Пасадыкова зур хөрмәткә һәм ихтирамга лаек. Әйбәт инде. Хәзер дә әйбәт, Аллага шөкер. Кешеләре дә әйбәт, тыныч әйбәт, Ашыттың кешеләре бөтенесе дә индәшәләр. Bir spor kişi yok, Allah'a şükür. Şimdi tatlı buldu, ömürge.
әйбәт булды. Бәйрәмнең бер өлешендә гомер буе намуслы тырыш хезмәтләре белән халык арасында ихтирам казанган, бүгенге көндә бакыйлыкка күчкән авылдашлар да искә алынды. Булар Татарстанның атказанган механизаторы, хезмәт даны орденының кавалеры Мәсгуд Гыйльфанов, беренче колхоз рәисе Сәлим Закиров, мәйданда аларның фотосурәтләреннән торган "Сез безнең хәтердә" дип исемләнгән стендта урын алган. Куш елгалыларны матур бәйрәмнәре белән Түбәнбиш авылы җирлеге башлыгы Дамир Насретдинов та котлады. Сезне шушы улы бәйрәм белән, ашыт җыены бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Барчагызга да саулык, сәламәтлек, бәхет, шатлык, иминлек, дөньяларыбыз тыныч булсын, илләребез тыныч булсын. Бу сугыш вакытлары бетсен. Үзебезнең авыл җегетләре, барлык киткән егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Куш елгаларны якын итеп җыенга Азнакай шәһәреннән Умырзая вокаль ансамбле дә килгән. Халык аларның чыгышын да бик яратып кабул итте. Зәйнең җиләк керәшен фольклор ансамбле җырлары да игътибарга лаек. Концертны алып баручы Ралия ханым Әхмәдуллина чыгыш ясаучыларны игълан итеп кенә калмады, ихлас сүзләре белән аларга дәрт тә өстәп торды. Җыенда үзешчән сәнгать осталары Салават Шәрәфиев, бәйрәм кунаклары Фәиз Мәүлидов, Флүрә Талиповлар чыгыш ясады. Бәйрәмдә шулай ук үзләренең осталыклары һәм талантлары белән сөендерергә әзер башка бик күпләр катнашты. Мәйданга авылның хөрмәтле һәм танылган кешеләре чакырылды. Юбилярлар, озын-озак гомер итүчеләр, яшь гаиләләр, яңа туган сабыйлары белән гаиләләр хөрмәтләнде. Аларның барысына да бүләкләр тапшырылды. Әнә бүләгезне алыгыз. Искелеп куйнашаны кайларым. Вайратны кындаласыз, әйе. Киттек, сөмбел алдыңызмы бүләкне? Җыр бию, сәхнәләштерү күренешләре белән җыен кичкә кадәр дәвам итте. Татар тарихта да тирәнес калдырган мәшһүр халык. Безнең балаларыбыз үзләренең чыгышлары белән горурланып яшәргә тиеш. Нәкъ менә мондый җыеннар авылларны саклап калырга, халыкны берләштерергә ярдәм итә.